Sahnedash Aygül bilen birge. Selam dostlar, esenlermisiz? Rishod Fazliahmatovni bik yaqindan bilmasam, onun bilan yaqindan tanishib bo'lmasam da, onun ijodini kuzatam, jirlarini yaratib tinglayman. Sizning orangizda dandiylar bordir. Agarda bor ekan, demak, siz bugungi kechda bizning bilan. Salom Rishod. Esenmisiz, hurmatli do'stlar? Nishi kayflar? Allohga shukr, bek yaxshi, bek aybat. Bugungi kechda biz rohatlanib jirlayashamiz, Alloh bersa. Ham rohatlanib so'ylashib o'tirashamiz. Buning uchun bor mumkinlik da bor. Allohga shukr. Mikrofon qo'limizda. Jirlay bilasing. Men esa senga so'z berataram, sen jirlay tursin, yaraymi? Сөйләштек, ярар. Сөйләшүебезне менә нәрсәдән башлыйсың килә, Ришат. Син Марий Эл Республикасы Бәрәңге районы Мазарбаш авылыннан. Бик дөрес. Нәкъ шулай бит, әйме? Шушы төбәктән чыккан Нигъмәтуллиннарны беләм, мин ялгышмасам, алар да шушы авылдан, әйме? Әйе, безнең бер авылдан без алар белән. Аралашасың алар белән, мөнәсәбәтләр нинди алар белән? Булай аралашабыз, сөйләшәбез, авылдашлар булгач та инде коллегалар булгач та аралашып яшибез. Менә гомумән татар эстрадасында дуслык төшенчәсе ни дәрәҗәдә икән, шуны беләсем килә. Инде авылдашлар буларак син билгеле аралашмыйча яши алмыйсың алар белән. Эстрадада дуслык мөнәсәбәте бармы? Минем теге эстрадада дошманнарым да юк, дусларым да юк дигән кебек. Чөнки инде нәрсә дип әйтәсем килә, бердәмлек көчле. Бердәмлек көчле, безнең татар эстрадасында шулай бит. Менә инде нәрсәдә чагыласың ул бердәмлек? Бердәмлек нәрсәдә чагыла? Менә инде хәйрия концертлары оештырабыз шулай бит. Менә авыл җыеннары оештырабыз, сабан туйлар, менә коллегалар белән бергә җыелабыз, чакырабыз, кем кайтала, кем ярдәм итә ала, менә шулай, менә без шундый бердәмлек менә. Шуны гына әйтә алам мин. Демәк, син катнашасың хәйрия концертларында да, менә шундый чараларда да күрергә мөмкин сине. Катнашалыбыз, Аллага шөкер. Иң яхшы дус бит әле ул үзең дип әйтәләр. Бар да яхшы, синеке бар, синең бар да яхшы чакта барса, синең тирәңдә бөтерүләләр, авыр чакта дуслар сынала башлый да инде. Белүемчә, синең тормыш юлың бик катлаулы булган. Авыр чакларда сиңа нәрсә ярдәм итте, яисә кем ярдәм итте? Шуннан да авыр чакта туганнар ярдәм итте, якын дусларым ярдәм итте. Инде алар ярдәме буенча менә Аллага шөкер матур итеп яшәп киләм. Якын дусларың арасында шул ук вакытта кайдыр читтә калучылар булдымы? Югалткан дусларың дип әйтик. Менә ничектер тормыш сыный бит инде ул. Әйе. Тормыш сынагач инде бирешмәскә кирәк. Бирешмәскә кирәк. Кайбер дуслар китеп бара, югалып баралар, яхшылары, янәшәдә теге дус дип санаганнары, шуннан да кай вакыт теге үзең дә уйлап куясың, дус бит бу минем. Менә шундый дустың да кай вакыт китеп бара. Син янымдан, син ярышың бит. Авыр вакытта. Син һич китмәгән кешедән ниндидер ярдәм килергә мөмкин, ул кеше синең аерылмас дустыңга да әверелергә мөмкин, шулай бит? Була, андый вакытларда, андый шаратларда булды. Булды. Авыр чакларда нәрсә ярдәм итә дигән сорауны мин юкка бирмәдем. Татар халкы элек-электән авыр чакларда җырда, моңда юаныч тапкан. Нинди генә очрак булмасын, шатлыгында да, кайгысында да ул җырлаган. Миңа калса, сиңа шулай ук җыр ярдәм иткәндер. Менә мондый очракларда ярдәм иттеме? Җырда таптыңмы менә шушы күңелеңнең сусауына дәва? Шуннан да теге үзем генә машинада барганда, үзем генә калганда мин җырлар тыңлап айтам бит инде. Үземне әйтәм, җырларым бар бит әле, минем җырларлык җырларым әйтәм. Теге үзем язмасам да җырларым. Композитор җырларын җырлыйбыз бит инде. Шул җырларны җырлап үз күңелемне тынычландырам мин. Мин инде җырлаган җырлар минем үземнең тормышыма туры килә. Менә шулай. Җырларын тыңлаганда, димәк, аның турында дип тыңлыйбыз. Үз йөрәгемнән, үз тормышымнан чыккан җырлар инде. Тыңлыйбызмы? Җайдагыз. Тере тавышка җанлы концерт. Студиябызда Ришат Фазлиахматов. Бу җырны мин шуннан да җат итеп инде миңа Фирза Раймуртазин кийин язды. Һәм сүзләрен җат итте Илмира Җәлилова. Туган якка кайтып барышын дип атала. Рәхим тыңлап үтегез.
boyunda üsken kayınlarga Uğradım min yürek sağışı Sağınulardan payşaksıza köngel Tuğan yakta kaytıp barışım Tığlar için kül boyunda üsken Dalda sayrar kuşlar davışın Yürek yarasına deva izlep Tuğan yakta kaytıp barışım Tığlar için kül boyunda üsken Dalda sayrar kuşlar davışın Yürek yarasına deva izlep Tuğan yakta kaytıp barışım Sevgi yaralar kalgan tuğan yakta Düzedim dip yaşlık yalığışın Yazmışlardan uzmuş izli Tuğan yakta kaytıp barışıp Tığlar için kül boyunda üsken Dalda sayrar kuşlar davışın Yürek yarasına deva izlep Tuğan yakka kaytıp barışım Tığlar için kül boyunda üsken Dalda sayrar kuşlar davışın Yürek yarasına deva izlep Tuğan yakka kaytıp barışım Tığlar için kül boyunda üsken Dalda sayrar kuşlar davışın Yürek yarasına deva izlep Tuğan yakka kaytıp barışım Tığlar için kül boyunda üsken Dalda sayrar kuşlar davışın Yürek yarasına deva izlep Tuğan yakka kaytıp barışım Tuğan yakka kaytıp barışım Tuğan yakka kaytıp barışım Aydar Temirbayev yine Aydar men hozir sizlarga ijod qilgan jir Aylana dunyo aylana Yarada güldürede Yılatıp da ölgüre Eylene dünya eylene Bizni de eylendire Eylene dünya eylene Tuhtap kınak olmasın Eylenip birini tügül Eylendire salmasın Eylene dünya eylene Tuhtap kınak olmasın Eylenip birini tügül Eğlendirip salmasın Eğlendiripler salmasın Balığanına tüzerlik Başkaylar iyilgende de Feller kalsın gülerlik Eğlene dünya eğlene Tuhtap kınak olmasın Eğlenip birini tügül Eğlendirip salmasın Eğlene dünya eğlene Tuhtap kınak olmasın Eğlenip birini tügül Eğlendirip salmasın
Ertelevden fayda kilmez Gaybinde zilebik Kul bizni eğlendirer şu Pezanı tügülebik Eğlene dünya eğlene Toktap kına kalmasın Eğlenip birini tügül Eğlendirip salmasın Eğlene dünya eğlene Toktap kına kalmasın Eğlenip birini tügül Eğlendirip salmasın Eğlenip birini tügül Eğlendirip salmasın Ришат Фазлиахматов студиябызның қонағы. Енді біз тапшырыбызны олға таба давам еттеребіз. Сен Салават Закиевичта оқыған, білім алған яшьләрне дә беләсең. Сен үзең дә шунда оқыдың бугай. Әйе, Аллаға шөкер. Һәм аның мәктәбен узган кешесен. Дөресме? Аның мәктәбен уздык, аның бәле концертларда, чыгышлар ясарга туры килде, аның концертларында инде. Гастрольләрдә бөтен Россия буенча йөрдек. Шундый чор булды, әйе. Шундый чор булды. Менә Салават Закиевичның мәктәбен узганнар дик, үз урыннарын табалар. Кайсылары хәтта югары үрләргә менә. Син дә үзеңне шундыйлар рәтендә мин дип әйтә аласыңмы? Мин инде Салават Закиевичта укыган бик бәхетле шәкерт дип саныйбыз. Бик бәхетле шәкерт дип саныйм. Чөнки ул миңа бик күп дәресләр бирде. Бик күп көчле дәресләр бирде. Практика көчле булды. Аның концертларында җырлау, һәм дә инде ул инде бөтен минем шәкертем дип әйтегеме, бөтен Россиягә, Россия буенча концертлар куя бит инде ул. Ул мине менә ничектер танытты. Мин аңа рәхмәтле, мин анда укып чыктым. Шуннан да беренче адымнарымны мин инде Салават Закиевич мәктәбендә алдым дөрес әйткәндә, менә шулай. Салават аңа концертларында бөтен нәрсә әзер. Чыгасында җырлыйсың. Беренче этап дип алганы сынайм. Әйе. Менә инде анда контракт белән эшләдем. Анда да инде әзер Медиа ширкәттә эшләдең инде сен, әйе? Анда да әзер сценарийга, әзер залга дөресен әйткәндә әзер җырларны чыгып җырлыйсың. Әйе. Хәзер инде минем 3нче Тормышның 3нче этабы, иҗат тормышының. 3нче этап. Хәзер инде мустақил этап. Мустақил этап, чөнки мустақил этап дип әйтәсем килә. Бу үзем башлыйм хәзер. Куркытмыймы? Үзем башлыйм. Куркытмыймы, Ришат? Мин бер нәрсәдән дә курыкмыйм, Аллаһ Тәгаләдән башка. Курыкмыйм. Рисковать итәргә кирәк. Тамашачы яратыр, Алла берсә. Күпмедер дәрәҗәдә халыкта син инде танылу алган. Ләкин шуңа да карамастан, син әле бүгенге көндә генә менә шушы мустақил иҗат юлын башлап җибәргә әле генә өлгергәнсең, әйме? Чөнки инде бу 3нче этап бит. 2 этап мине ничәдер югары баскычка күтәрсә, 3нче этап тагы да күтәрергә тиеш. Менә шул максат белән яшим. Менә син шушы әлегә кадәр булган этапларның уңышлы чор булды дип әйтә аласыңмы? Бик уңышлы чор булды. Мин әйтә алмыйм, уңышсыз булды дип. Уңышлы булды. Мин рәхмәтле һәммәсенә дә. Бар җырларны төгәл нотасына туры китереп җырлаучылар, дөрес итеп җырлаучылар дип әйтәбез. Бар рәхәт итеп, тәмле итеп, халыкчан итеп башкаручылар. Менә мин сине шундыйлар рәтенә кертәм. Һәм тагын берничә җырыңны безгә тәкъдим итсәң, рәхәтләнеп тыңлар идек без. Илһам абый репертуарыннан Илһам абый җырлады бу җырны. Шуннан да халык күңеленә, халыкка исенә төшереп үтәсем килә. Бу инде безнең күңелләр дип атала бу җыр. Рәшит Ариф сүзләренә Нәби Байтуганов кие. Әйдә зәҗикләр белән баянга гына җырлап үтигән. Şifa indi yazlar kiledim şeşeklerge şirini kömediler aman şulay per körerge zardı Şerbi kendime
Шуннан да дуслар, исегезгә төшереп үтәсем килә. Бу җырны Рәфис абый Габдулганиев сүзенә һәм көенә язылган җыр. Акшымыр тәкъсирен кайсы мисең әбирен ятала. Бакчаларда мин йөрим, сиңа чәчәкләр эзлим. Ак чәчәк батканышымыр, шау чәчәк тагы сирен. Акшымыр тагы сирен, кайсын мин сиңа бирем. Акшымыр таяк сиренгә, мин гашык булып йөрим. Акшымыр тагы сирен, кайсын мин сиңа бирем. Акшымыр таяк сиренгә, мин гашык булып йөрим. Uranlarda mini yürüyüm, bin kaman seni özleyim. Baktı tutsa da sezmeyim, bir kadar düzmeyim. Akşamır tağı sirim, bin kaman seni özleyim. Akşamır dayak siringe, bir gashık olup yürüyüm. Akşamır tağı sirim, bin kaman seni özleyim. Akşamır dayak siringe, bir gashık olup yürüyüm. Ak çiçekler kulağımda, duran sinek yılında. Diller iken o yanında, kimler iken bu yanında. Akşamı tağı sirim, bayşan yanına giyelim. Akşamı dayak siringe, bir gashık olup yürüyüm. Akşamı tağı sirim, bayşan yanına giyelim. Akşamı dayak siringe, bir gashık olup yürüyüm. Akşamı dayak siringe, bir gashık olup yürüyüm. Bir gashık olup yürüyüm. Bir gashık olup yürüyüm. Siz ничектер бүгенге кич миңа калса һәр кемгә дә рәхәт бер матур, җылы, эчтәлекле бер кич булып истә калырга тиеш. Яхшымы хәлләр? Ардырдымы Yok, бераз? армадым. Бу җырны күптән җырлаган юк. Бу сине сәхнәгә алып менгән һәм инде таныткан беренче җыр дип беләм, ялгышмасам, әллә клип төшерелгән җыр гынамы бу? Шуннан да бу җырга клип төшерелде 2012 елда бу. Син анда бик кәттә егет инде. Кызык кына бер генә сөйләп үтәм. Рәхмәт. Анда бит инде без клип төшергәндә бит инде артист халкы мин лан үзем турыдан сөйләйм. Моторлыкны күрсәтергә тырышабыз бит инде. Mercedes машинасы куябыз. Байлыкны күрсәтергә тырышабыз инде. Анысы да ничектер яшьлек җүләрлек булгандыр инде ул. Хәзер Mercedes машинасы, мотор кыз, клип төшердек, клип әйләнә башлады, телевидениеларда күрсәтә башладылар, җыр радиодан яңгырый башлады. Шуннан соң әйтәләр икән. Әнә теге Мари Илдан килгән Ришат дигән малай бар бит әле. Әйе. Әйе. Шыкканына бер айда юк, уже крутой Mercedes машинасы алып, менә мотор кызны тапкан дип сүзләр иттеләр. Шундый сүзләр дә чыкты хәтта. Бер нәрсәм юк. Анда Сәбит Mercedes-та- велосипед белән дә бар иде бит, ай бит. Бер Әй. велосипед турында сүз чыкмаган, Mercedes машинасын күргәннәр. Әйе. Аман артист халкын бик яхшы яши, бик бай яши дип әйтәләр. Билгеле кеше акчасы кеше кесәсенә кермибез, кеше акчасын санамыйбыз. Әмма күп очракта бу тормыш ниндидер бер күз буявы гына. Шәхсән минем өчен шулай. Чынлыкта да шулаймы? Артист буларак, әйт әле, җырчы буларак. Мин ничек дип әйтим, үзем мин авылда яшим. Авылда яшим. Беләсеңме? Туган нигезем бар, Аллага шөкер. Һәм син шуның белән бәхетле, чөнки күпләрнең Шуның белән кайтып таяныр нигезе дә юк бит. Әйе, менә ничектер яшьләшеп китәләр, сатыпмы, ташлапмы туган нигезләрен. Андары кайтырга ылгая башлагач. Гади генә әйтеп, авылда яшисең.
Гөлләр үстерәсең, тавыклар үчертәсеңдер әле. Менә ничектер әйтәсем киләйме? Ул әти белән әни бит инде мәрхүмнәр. Мәрхүмнәр чыннан да теге бик авыр вакытларым бар, төрле вакытлар була. Туган нигез бер генә. Мин туган нигезне саклап калам. Әле әнкәйнең, әниемнең гөлләре дә үсә. Су сеү үстерәм. Чыннан да ничектер алар миңа исән шикелле. Кайтып керәм мин туган йортка име. Гөлләр үскәч, инде әни инде мин пешекче булып эшләде бит. Мәктәптә күп еллар. Анда инде кухняга өстендә ниләр тора инде. Пешергән әйберләре, савыт-сабалар матур итеп ничек бар шулай калды. Тимәдем, менә әни кулын ничек дигән, менә шулай тора. Булай инде карыйбыз, ремонтлыйбыз. Аллага шөкер. Кайтыгыз кунакка. Көтәм. Рәхмәт. Ярак түгел 100 километр Киң гына. күңелле тагын үзе. Җырчыларга шулай сорау бирәсең дә, шума гына әйтеп китеп баралар алар мин яңраткан сораудан. Яхшы, димәк җавап бирәселәре килмидер. Мин инде басым ясамыйм. Ришат, холкың конфет түгел синең. Шулаймы? Конфет. Холкың бар. Холык бар. Беразна Характерым бар. кирелегең дә бар, әйме? Үзең дә ефәктән тегелмәгән инде. Әмма табигатьтән килгән талантың бар синең. Еш кына менә талант булу аз, тырышлык кирәк дип әйтәләр халыкта. Билгеле бу факторлар бар, тагын күп факторлар бар. Бу нисбәтән синең караш. Чыннан да шулаймы? Менә беләсезме, кемдер талантлы врач, кемдер талантлы алып баручы, менә син әйгелеме? Кемдер баянист, яхшы итеп уйныймы? Кемдер прокурор, кемдер судья дип әйтик, кемдер инде тракторист, кемдер сыерны яхшы саваймы. Менә ул талант. Менә мин ничектер миңа Аллаһ Тәгалә Ходай биргән сәләт җырларга. Җырларга һәм дә инде халыкка үземнең җырлаган моңны бүләк итәргәме. Шулай яраткан мине. Менә минем нәрсә әйтәсем килә, әле ул гына түгел, тырышлык кирәк. Нинди һөнәр булсын, шуннан да тырышмасан, үзен тырышып, тырмашмасан дип әйтегеме, булып чыкмый. Һәр эштә тырышып эшләргә кирәк. Аяк чалучылар бармы? Дөнья булгач төрле хәл була. Төрле хәл була, дошманнар да булгалый, төрле хәл була. Минем арттан сөйләүчеләр дә күп, андый вакытлар да бар. Кеше сүзенә игътибар итәсеңме? Менә элегрәк итәдерим, хәзер ышанмыйм. Хәзер нәрсә әйтсеннәр ышанмыйм. Үзем күзем белән тотып карамыйча, күзем белән күрмичә ышанмыйм. Менә үзең турында сөйләгәннәрен шулай сиңа җиткергәннәре бармы? Мин булай. Кара, фәлән сиңа синең турында шулай дип әйтте бит. Мин булай дим. Сөйләгез. Чөнки сөйләсәгез булмаган гына хымны юрсыз дим. Менә бит һәрбер очрактан да үзенә күрә бер файда таба торган кеше икәнлегеңне ачыклады гәлбез синең. Сөйләсеннәр, онытылмыйм. Шуңа күрә, значит, онытылмыйм. Сине онытмыйлар, сине беләләр. Ришат, менә мин инде сине чакырганчы күп уйладым. Күптән инде синең белән аралашкан юк беренчедән, икенчедән синең инде туган көн уңайыннан концерт оештырачагыңны да белеп һәм шулай ук сине тамашачы сагынганлыкны да күздә тотып чакырдым. Күпмедер дәрәҗәдә артистларны югалтып торабыз. Хатын-кызларны билгеле анда сәбәпләре бар. Кияүгә чыга, бәби таба, декретта утыра. Ир-атларны югалтуның сәбәпләре шулай ук төрле булырга мөмкин. Ни өчендер тамашачы сине югалтты. Яңа җырларыңны ишетәсе килә. Бәлки яңа җырларны эшләргә билгеле инде анда күпмедер чыгым кирәк. Анда инде финанс мөмкинлекләр кирәк. Анысын да аңлап була. Ләкин менә синең авызыңнан ишетәсе килә. Нәрсә булды сәбәпчесе әлеге югалып торуның? Тамашачы сине чыннан да югалтып торды. Әйтәм бит, өченче этап дип. Юк, минем ишетәсем килә башка җавап. Була шундый җырчылар тавышы бетә. Татар эстрадасында бар юк түгел. Бүгенге көндә концертлар куеп йөрсә дә, бераз гына ял алмыйча булмый дип концертларын изеп ял итеп алган җырчылар да бар. Тавыш бетү булмагандыр бит. Жугалмый, булмаган тавыш бетмей ул. Илһам әйтмешли Салатай шулай дип бит. Булмаган тавыш бетмей ул ди. Тавыш Аллага шөкер, Худайдан бергән. Ничек булса саклап, аны инде тавышны сакларга кирәк беренчедән. Ничек саклыйсың? Тавыш бетмей минем, тавыш бетмей, ничектер кайф юк. Ахыр вакытта кайфым булмады. Мин шундый кеше, мин бит инде теге сукыяр бит. Анысы да бар, әйе. Күп куйып алмадым бит күпкә. Ярты елга гына бит.
Менә бит ул. Ярты елга гына югалды һәм балкып студиябызга килеп җитте. Һәм рәхәтләнеп җырлаганын без тыңлыйбыз. Ришат Фазли Әхмәтов үзенең җырлары белән безне сөендерүен дәвам итә. Рәхмәт Ясын. Әнкәй безне сөннән алып кайткан дип язган безнең Дәүләт Табиб Миннуллин. Чыннан да барлык әниләребезгә бүләк итеп үтмәш шул. Әнкәй безне сөннән алып кайткан, сүн суында юган иң элек. Бишек җырын җырлап төннәр буе, без үскәнне көткән тилмереп, без биш бала үстек әнкәй белән, тик үземәдә йөрәккә кочакта. Biz әнкәйнең биш шатлыгы идек, биш кайгысы булдык кай чакта. Biz үскәндә күпме борчылулар, күргән әнкәй гомере буена. Онытмабыз әнкәй мәңге сине, рәхмәт яусын барысы өчендә. Без биш бала үстек әнкәй белән, тик үземәдә йөрәккә кочакта. Biz әнкәйнең биш шатлыгы идек, биш кайгысы булдык кай чакта. Хәзер инде җиткән балаларыбыз, улак кына әнкәй янында. Әнкәйләрнең олы йөрәгенә рәхмәтләрдән һәйкәл куярга, санап кына бетерерлек түгел. Әнкәйләрдән күргән изгелек, әнкәй безне сөннән алып кайткан, сүн суында юган иң элек. Без биш бала үстек әнкәй белән, тик үземәдә йөрәккә кочакта. Biz әнкәйнең биш шатлыгы идек, биш кайгысы булдык кай чакта. Biz әнкәйнең биш шатлыгы идек, биш кайгысы булдык кай чакта. Рәхмәт җегетләр, бик матур уйнадыгыз. Җыраттагы җыршыннан да мин күбрәк мәхәббәт турында җырларга яратам. Син кирәк
Ай. Ришат Фазли Ахматов студиябызның кунагы. Мин шаккатып утырдым. Беләсезме, сулый алмыйча тыңлап тордым. Әйдә бергә дигәч аптырап киттем. Әллә җырлата инде мине дип. Җырлый белмим шул, Ришат. Җырлый белмим. Менә җырлый белсәмме? Җырларга өйрәнәм әле, Алла бирсә. Сөйлей белгән кеше җырларга. Бик шундый зур көчле теләгем бар, әйме. Җырлый белгән кешегә гомерем буе кызыктым. Көнләшеп карадым. Менә бүген дә көнләшеп карап утырам. Һәм беләсезме, нәрсә уйлап утырам? Ришат җырлаганда нәрсәгә игътибар иттем? Студиябызга төрле җырчылар килә бит инде. Һәм барлык күңелен биреп һәм халыкчан итеп җырлаган җырчылар күзләрен йомып җырлыйлар. Ни өчен шулай күзләр йомыла, ул сорау бирим әле, чөнки игътибар итәм. Менә яшерен батырын түгел, әйме? Филүс Кахиров килгәч, җырны башлаганда күзен йомып куя, җырның азагында гына күзен ача торган, менә шундый сыйфатын ачыкладым. Һәм синдә дә бар шул сыйфат. Бу җырда яшәүме? Бу җырның сүзләрен искә төшерүме? Бу ноталарны алуымы? Нәрсә бу? Аңлат әле. Бу ничектер менә әйме? Мин уйлыйм менә шулай. Беренче бит инде сүзләр бар. Әйе. Мин күбрәк сүзләргә игътибар итәм. Анда инде берәр Картина. Сюжет, картина. Әйе. Биракая китәсен, җугаласың үзен. Менә шул картина белән бергә, менә шуны представляйте биме. Җырны сүзләренә туры китереп, ничектер анда инде күчәсен тавышка. Тавышында тотып бара кирәк бит моң белән. Кулак белән ишетеп, ничектер шул картинаны, шул рәсемне ки белән бергә бәйләп бара кирәк. Менә Шул бу вакытта күзне йомып, ничектер шул вакытта инде мелизм дип әйтәбез. Әйе. Ул инде урыс әйткәндә оборот. Моңлы итеп җибәрәбез. Мелизмны инде әле ул менә ул инде ул профессионализм дип аталабыз. Менә мин шулайрак дип күз алдыма китерәм. Менә шулай. Күзен йома икән, димәк ул җырлап кына утырмый, ул җырда яши. Мин моны бары шулай гына аңлата алам. Фонограммага, ягъни әйтик, плюска җырламыйсыңдыр. Мин хәтта уйларга да куркам бу хакта. Җырлый белгән кеше алай итеп җырлап йөрми торгандыр инде. Мин җырларга куркам. Чөнки мин булай да мин шигырь ятларга әзрәк нирәк. Хәтерең начарак? Авыррак ятлыйм. Юк, хәтер яхшы минем. Әйе. Шигырьләрне авыр ятлыйм. Менә җырлаганда шигырьне тиз ятлыйм, җыр белән, димәк, көй белән. Мин сүзләрен бутарым дип куркам, миңа килешми ул. Чөнки безнең мәктәптә көчле булды, Салават Айсугадрия. Күрәм икән фонограммага авызыгызны ачып торганыгызны. Мәңге не прощу дим. Менә шул сүзләр истә, шуңа күрә бар икән тавыш, бар икән яшьлек, җырларга. Бәхет ашкышы дип җырлап үтәсе киләчәк аттагы җырны. Альберт Галибелин сүзләренә, Альберт Галибелин кие. Әйдәгез, рәхим кылыгыз. Барыр yolum, barama minim. Tavlar minib, tavlar düşəsin. Var ormanlar ötüb, dingizlərini kişib. Tuzlu sular küp meşəsin. Jirdən mikən, əllə kökdən ikən. Dina deyən bəxit başlaşır. Kökdə bulsam, mənim bağır idim. Bulsa, qərib bulsa, bastışır. Ötər yolum, girtəllərdən duran. Sikiltələr üşrən yolumda. İzlim var dünyadan. Bəxit aşkış kiminin quladıda. Jirdən mikən, əllə kökdən mikən. Mina deyən bəxit başlaşır. Kökdə bulsam, mənim bağır idim. Bulsa, qərib bulsa, bastışır.
Yallıda Zengər kukunu giysen Dingizlerini İngileb ötemin Kungel türlerimde Yazdı yaşım minin Yazıdan bəxit Nazılar kötemin Jirden iken Elle kökten iken Bizge degen bəxit Aşkışın Kökte bulsam Menem bağır idim Bulsa gər bulsa Bastışın Kökte bulsam Menem bağır idim Bulsa gər bulsa Bastışın Yazdan bəxit nazılar Kötemin Рәхмәт, бик зур. Шаккатан мен. Нигә җырлый белүчеләр, җырлый алучылар үз көчләрендә шикләнәләр икән. Үз көчләренә ышанмыйлар икән. Ә җырлый белмәүчеләр, әрсезләр, сәхнә тутырып йөриләр, зал тутырып, тамашачы җыялар. Менә бу хакта да соравым булыр. Җырласыннар, кем булдыра? Мен канәгать кенә. Сүз дә юк, барысы да җырласын. Ләкин менә шушындай талантлар булганда, ничек инде ул минем татар сәнгатенә кирәгем бармы икән дигән шик туырга мөмкин. Мин һич кенә дә аңламыйм. Ярар, монысы аңлашылды. Бәлки мин артык куертамдыр бу мәсьәләне. Тамашачы дигәннән, бүгенге көн тамашачысы концертка нигә килә дип уйлыйсың? Нәрсә күрергә теләп килә бүгенге көн тамашачысы концертларга? Әйдә җавап эзлик әле шуңа. Менә мин булай дип уйлыйм. Мин үземне куям, берәр менә 7дә эштә утырып, кич 5тә кайта торган кешегә. Кеше дине. Әйтәсем киләйме? Ул инде атнага 5 көн эшли. Кемдер 6 көн эшлейме? Кемдер 7 көн эшли. Менә 6 көн эшләгән кешеләр, өчен әйтәсем килә инде, диме? Алар арыйлар атна буе, аларга ял кирәк. Шуннан да күпчелек тамашачы зал, концертлар залына килә ял итер өчен. Үзенә энергия җыер өчен, Рухи азык алыр өчен, җырлар тыңлап, үзенә ниндидер көч өстәр өчен алыр өчен. Менә шуның өчен килә дип уйлыйм мин. Халык. Менә шул әйберне тагы да яңартып, тамашачыны шул юлга кертсәк. Мин гадәттә студиябызга килгән һәрбер кунак белән азмы күпме хәбәрдар булам. Ришат Әхмәтовны студиябызга сәхнәдәш тапшыруына чакыргач, Ришат турында күп эзләндем. Ришатның җырларын тыңладым. Һәм үземә шул сорауларны, аңа яңратасы сорауларны үземә биреп карадым. Үзем ничек җавап бирер идем икән? Катлаулы түгелме сораулар? Чөнки кайчакта Айгөл катлаулы сораулар бирәсең дип әйтәләр. Һәм җавап бирә алмаслык сораулар әйтмәдем. Ләкин мин яңраткан барлык сорауларга да мин әле бүген синнән җавап ишетмәдем. Кызганыч. Ләкин әлеге сорауларга җавапны ишетер өчен мин Ришат Әхмәтовның иҗаты алга таба да дәвам иткән очракта бу көн булыр, бу көн килер дип иманым камил ышанам. Алла бирсен. Миңа шундый рәхәт. Синнән хәйр фатиха алып китсәк, булар. Юк, мин хәйр фатиха бирергә Саат Зәки әйтмешли, фатихасын бирәм, хәерен тамашачы бирер дип әйткән бер җырчысына. Юк, мин хәйр фатиха бирер өчен түгел, мин күңелемдә булганын әйттем. Һәм тыңлаучы тамашачы да бүгенге көндә Ришат Әхмәтов дигән җырчының сәхнәдә булуын теләй икән. Ул аның концертларына барачак. Ул аның концертларына барырга тиештер дип саныйм мин. Шәхсән бу минем фикерем. Ришат, саубулашканчы тагын бер җырыңны тыңлыйсы килә. Менә күңелебезгә шул кадәр рәхәт чишмә суыдай саф дәва булсын әле. Әлеге моңан. Әйе, драйверга әйтеп үтәм. Рәхмәт. Менә шуннан да мин инде бик күп кешеләр белән аралашам, дуслар бар име. Бөтен Рәсәй буенча бар бит инде алар име. Мин инде сәлам әйтим әле бер кешегә. Болгар радиосы студиясына килеп, җырчыларның мин шушы мөмкинлектән файдаланып сәлам әйтим әле дигәннәре юк иде. Рәхимет,
Болгар радиосына барсам, миңа сәлам әйтмәсәң ачуланам ди. Рәхмәт. Мин ул кешене бик хөрмәт итәм. Рәхмәт. Шуннан да ул минем әни шикелле кеше. Рәхмәт. Мине хөрмәт иткән кеше. Азна кайдан ул? Эльмира апа, сиңа сәлам. Менә шуны җибәрәсем килә сиңа. Күңелең булдымы? Яшәгән саен яшисе килә җырлый. Шулай булсын, яшәгән сайын яшисе килсен. Рәхмәт. Гөлнара Саверова, сез Ришат Фазлиахматов студиябызның кунагы, рәхәтләнеп җырладың, әйеме? Ой, рәхәт шул, китәсе дә килми малай. Ришат, бүгенге кичне безнең белән үткәрүең өчен зур рәхмәт сиңа. Шушындый матур җыр бәйрәме бүләк итүең өчен рәхмәт. Чөнки көндә мондый җырчылар белән һәм табигатьтән бирелгән менә мондый талантлы җырчылар белән көндә очрашырга бәлки мөмкин дә түгелдер. Хәзер күп бер ясалма, безнең ашаган ризыкларыбыз да ясалма. Хәтта татар эстрадасында җырланган, башкарылган җырлар да, җырчылар да ясалма. Ә син табигый, шундый булып кал, ярыймы? Рәхмәт әйтәсем килә шунда да Болгар радиосына. Инде ТНВ каналына бик зур рәхмәтләр. Менә шуннан да чакырганыгыз өчен рәхмәт яусын. Шулай күрешеп яшик. Шуннан да мин болай дип әйтәм. Моңлы җырларыбызны тыңлап, моңлы җырчыларыбызны хөрмәт итеп яшәргә сынып әйтәм. Амин, шулай булсын. Бүгенге тапшыруыбызны тәмамлыйбыз. Киләсе очрашуларга кадәр исән-сау булып торыгыз. Татарстан Яңа гасыр телеканалында очрашуларга кадәр. Сәхнәдәш, Айгөл белән бергә.